Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. ТМТV каналында һәр шимбә кичендәгечә сезнең котлаулардан төзелгән музыкаль бүләк тапшыруы. Бүген сезнең котлау сүзләрен җиткерермен мин, Рәфинә Ганиуллина. Алтын көзнең беренче айының да уртасына җиттек. Атна ахырын ял көннәрен күпләр көтеп алгандыр. Кемдер төрле төсләр белән чуарланган көзге урманга гөмбә җыярга, кемдер туган якларына әтиеннәрен күрергә юл тота. Кемнәрдер якыннарын бәйрәмнәре белән котларга ашыга. Сез дә якыннарыгызны җырлы тәбрикләү белән сөендерү өчен тәбрикләүләрегезне ТМТV каналына музыкаль бүләк тапшыруына юллый аласыз. Безнең телефон 527 90 26. Хәзер нәкъ менә әлеге күңелләргә шатлык өстәячәк тәбрикләүләргә күчәрбез. Беренче котлау сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Рушания апа сезне чакырабыз. 13 сентябрьдә Ярчалы шәһәрендә яшәүче кадерле әниебез Вәлиуллина Рушания Хәбир кызының туган көне иде. Иң якын кешебез булган кадерле әниебез. Сине чын күңелдән бүгенге бәйрәмең белән тәбриклибез. Сиңа кояштай озын гомер буена җитәрлек ныклы сәламәтлек, шатлык сөенечләр, олы бәхетләр телибез. Һәр туар көнгә шөкер итеп, безне шулай һәрчак куандырып, сау-сәламәт килеш, бәхеттә, шатлыкта, кайгы күрми, яшә дә яшә әле. Әни, син безгә һәр эштә киңәшче һәм зур терәк. Онытма, син безгә бик кирәк. Әлеге изге теләкләрне сезне үзлеп яратучы улыгыз Раил, киленегез Сылу, оныгыгыз Илдар һәм якын туганнарыгыз юллаган. Һәм алдагы җыр сезгә бүләк булып барып ирешсен. Рәхим итеп карагыз. Йөрәгеңә күпме насыйган, син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа әнкәй бу тормышта, якты кояш кебек кадерле. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Келтәле тормыш юлында, сиңа булган барлык хисләрендә, рәхмәтендә шушы җырымда. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен
şadlıklar. Dilim sina enkey yaktı günler, bäxetli hem tыныç partlıklar. Dilim sina enkey yaktı günler, bäxetli hem tыныç partlıklar. Музыкаль бүләк программасын дәвам итеп, алдагы тәбрикләүгә күчәбез. Казан шәһәрендә яшәүче кадерле абыебыз Сабирҗанов Ильяс Исмагыйль улының гомер бәйрәме 45 яшьлек юбилее. Кадерлебез Ильяс, гомернең шундый истәлекле бәйрәме белән котлап, сиңа гомернең узынын, саулыкның ныгын, шатлыкларның олысын телибез. Һәр башлаган эшеңә уңыш юлдаш булсын. Бәхет чишмәң һич бер кайчан сайыкмасын. Якыннарың белән бергә мул тормышта һәр туар көнгә сөенеп, шатланып яшәргә язсын. Сиңа карап сыкланабыз, тик күз генә тимәсен. Гайбәт сүзләр читләп үтсен, кайгы, хәсрәт килмәсен. Иң изге теләкләр белән энеләрең Рәмис һәм Әмир гаиләләре котлыйлар. Алдагы җыр сезгә бүләк, рәхим итеп карагыз. Kışlar kite, tüyep buranın qarın. Nişençi kışını zatam, nişev qalıgandır tağın. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay üte. Kışlar yazlar ellenişe, ömür güne bir tük. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütüp. Kışlar yazlar ellenişe, ömür güne bir tük. Yazlar kile, yine şeşkede sirin. Küpme yazlar karşıladım, küpmesin kütüp yerim. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütüp. Kışlar yazlar ellenişe, ömür güne bir tük. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütüp. Kışlar yazlar ellenişe, ömür güne bir tük. Ömür ağa, kışlar yazılar, küzlerye şeyler bulup. Ömür bitulu vakit digen, şiller taratkanı bulut. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütüp. Kışlar yazlar ellenişe, ömür güne bir tük. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütüp. Kışlar yazlar ellenişe, ömür güne bir tük. Kışlar yazlar ellenişe, ömür güne bir tük.
Чираттагы җырлы тәбрикләүгә күчеп, телевизор каршына Ольга Николаевнаны чакырабыз. Чаллы районы Бұрды авылында туып үскән кадерле тормыш иптәшем Сазонова Ольга Николаевнаны 55 яшьлек юбилее белән котлыйм. Бүгенге көндә ул Галявиева Ольга Николаевна. Һәм безнең бергә яшәүебезгә дә 32 ел тулды. Без Тукай районы Сосновый Бор бистәсендә яшибез һәм берсеннән-берсе чибәр 3 кыз тәрбияләп үстердек. Аларның икесе инде югары белемле, берсе әле укый. Сөекле тормыш иптәшем гомерен миңа һәм балаларга багышлады. Гаилә түгәрәк, матур булсын өчен тырыша, көн сайын изге теләк теләп озатып кала. Тәмле ашлар пешереп каршы ала. Безне шулай кадерләгәне өчен мин чал чәчле башымны иеп, аңа зур рәхмәтләремне җиткерәм. Алга таба да исәнлектә, саулыкта, җитеш мул тормышта, безнең кадер-хөрмәттә тагын да күп еллар безне сөендереп яшәгән телим. Иң изге теләкләр һәм зур рәхмәтләр белән тормыш иптәше Раиз диелгән тәбрикләүдә. Һәм ул сезгә Динә һәм Рафаил Латыйповлар башкаруында «Җаным» дигән җырны бүләк итә. Әлеге ихлас теләкләргә без дә чын күңелдән кушылабыз. Юбилейгыз котлы, мөбарәк булсын, Ольга Николаевна.
Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез. Алдагы тәбрикләүгә күчик әле, дуслар. Бу котлау сүзләре хөрмәтле әни һәм дәү әни Фәрхинур ханымга юлланыр. Казан шәһәре Дәрвишләр бистәсендә яшәүче сөекле әниебез, яраткан дәү әниебез Фәрдиева Фәрхинур Рифкат кызының туган көне. Без сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән тәбриклибез. Озын гомер, саулык, ак бәхетләр телибез. Балаларыңның игелеген күреп, безне куандырып, узак яшә әле әнкәй. Без сине яратып, горурланып, сиңа сокланып, яшәү көче алып яшибез. Син тормышыбызның якты маягы да, җылы учагы да. Мең-мең рәхмәтлебез сиңа, әниебез. Шатлык, бәхет һәм тынычлык бездән шул теләкләр һәр көнгә. Безне куандырып узак яшә, лаеклы син хөрмәт кадергә. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, оныкларың исеменнән улың Илшат, киленең Алия котлый дигән. Һәм алар сезгә Раяз Фасихов башкаруында җыр бүләк итәләр. Рәхим итеп карагыз. Безнең хактагына әней уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Bütün ömrüngni әней син безгә багышладың. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Bütün ömrüngni әней син безгә багышладың. Yesіңдір инде син, янасыңдыр инде. Түннәріңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йылдызларның яктысы, көннәрнең хуш ислесе. Әйбәт әниләр күпләү, юк шул синең төслесе. Син йылдызларның яктысы, көннәрнең хуш ислесе. Әйбәт әниләр күпләү, юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап каласың инде. Киткән саен безгә бәхет юрап каласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит әней безнең өчен бер генә берәү генә. Biz deyip şadlandın da sin,
ezip sağışlandık bütün ömrüne ey sen bizge bağışladın az indi azan eysiga rahmetler eydügün ey sen bitene bizning işin bergine berevgine sen bitene bizning işin bergine berevgine sen bitene bizning işin bergine berevgine Muzikal бүләк тапшыруын дәвам итәбез һәм алдагы тәбрикләү сүзләре туй көне уңаеннан яңгырар. Кадерле әтиебез Абзалов Тахир һәм әниебез Зөлфиянең бергә гомер итүләренә 35 ел тулу уңайы белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Әле кайчан гына очрашып кавышкансыз, ә инде 35 ел гомер үткән дә киткән. Тик йөрәкләр генә һаман яшь, чөнки бер-берегезгә карата булган кадер-хөрмәт, сөю хисләре һич сүрелми һәм сүрелмәсен дә. Әти, әни, без сезгә карап сокланабыз, сез безнең өчен үрнәк булып яшисез. Алга таба да бер-берегезнең йөрәк җылысын тоеп, без балаларның игелеген күреп, бергә-бергә бәхетле, озак гомер кичерергә язсын. Сезгә карап без дә сокланабыз, тырышабыз сездәй яшәргә. Узак еллар язсын иде Ходай, әти, әни диеп дәшәргә. Иң изге теләкләр белән кызыгыз Алсу, улыгыз Данис, киленегез Илзирә һәм оныгыгыз Камил котлыйлар. Һәм Хәния Фәрхи башкаруында аңлыйсыңмы дигән җыр бүләк итәләр. Бәйрәмегез белән сезне.
чираттагы җырлы котлауга күчәбез. Кичә Буа шәһәрендә яшәүче яраткан тормыш иптәшем, кадерле әтиебез Шакирҗанов Фәхим Госман улының туган көне иде. Кадерлебез, сине ихлас йөрәктән олы бәйрәмең белән тәбриклибез. Безне аякка бастырып, әниебез белән тәртипле, инсафлы, гадел итеп тәрбияләп үстерүегез өчен шиксез рәхмәтләр яусын сиңа. Син безнең терәгебез һәм таянышыбыз. Без һәр эштә синнән үрнәк алабыз. Синең киңәшләрең безнең өчен иң зур ярдәм. Сиңа исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Иң ихлас теләкләр белән тормыш иптәшегез Гүзәлия, улларыгыз Фәнил белән Илсур һәм барлык туганнарыгыз, дусларыгыз котлыйлар һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәләр. Ağaçlardan başka orman bulamaz. Sular sipsen yara nigil sulamaz. Güngeline hoş gelmegen talığa basıp sayrar işin kış konumaz. Mina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşman mina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can sevmegen kişi par bulamaz. Mina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşman mina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can sevmegen kişi par bulamaz. Beyikten koruk sabır küt bulamaz. Kıyallardan başka tav bulamaz. Mehabetten başka suyu bulamaz. Koyaş çıkmay turgan tang bulamaz. Bina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşman bina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can sevmegen kişi par bulamaz. Tыңla kızlar yigitlerini şap oynuyorlar beyt. Kul şapsağızda bula, mena tügül, olarga, İfat Şayıkov, Bulat Şaripov, Albert Marat. Dostuğansız yaşav yemi bulamaz. Şit itkenler kerepten konamaz. Mehabetsiz, parsız, jırsız, mıngısız yaşavlarının kızığı bulamaz. Sina yakın, sina düşman bulamaz. Sina düşman, bina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can sevmegen kişi par bulamaz. Yardan başka yılga bulamaz. Can sevmegen kişi par bulamaz. Can sevmegen kişi par bulamaz. Dur rahmet, sen sağ olunuz. Özünüzü saklağız. Biz özümüzge gana kerek. Rahmet.
Соңгы тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Фәүзия ханым сезне чакырабыз. Бүген безнең өчен бик тә якын булган, Казан шәһәрендә яшәүче кадерле туганыбыз, бердән-бер апам Хайруллина Фәүзия Самат кызының туган көне. Кадерлебез, без сине чын күңелдән, ихлас йөрәктән, гомереңнең шундый якты мизгеле белән тәбриклибез. Көләч йөзең һәр чак балкып торсын, бәхет чишмәң һичбер кайчан саекмасын. Ару табу белмәс кулларыңа Ходай саулыгын кызганмасын. Хәләл җеветтең Рафил белән бергә, улың Илшат, кызың Зөлфиянең игелеген күреп, күңел җылысын тоеп, бергә-бергә һәр туар көнгә сөенеп, бәхеткә, шатлыкка төренеп яшәргә язсын. Әлеге изге теләкләрне сеңлегез Фәния, кияүгез Рим һәм балалары җиткерәләр. Һәм алдагы җырны алар сезгә бүләк итәләр. Шулай итеп, бүгенгә килгән котлаулар тамам. Дуслар, сез дә якыннарыгызны бәйрәмнәре белән тәбрикләп, җыр бүләк итә аласыз. Моның өчен атна дәвамында
чәршәмбе киченә кадәр котлауларыгызны ТМТV каналына юллый аласыз. Тулырак мәгълүмат өчен телефон 527 90 26. Кабатлыйм. 527 90 26. Яисә ТМТV онлайн.ру сайтына кирегез. Анда бары да аңлатып язылган. Ә без һәр шимбә кичендә сезнең яраткан кешеләрегезгә котлауларыгызны ирештереп, аларны сөендерербез. Онытмагыз, һәр шимбә кичке 7дә ТМТV каналында музыкаль бүләк программасы. Ә бүгенгә мин Рәфинә сезнең белән сау булашам. Барыгызга да күңелле яллар телим. Сау булыгыз.